Тәне сәләмәтле, рухы да көчле. Бу канатлы сүзләрне Рим ораторы Децим Юний Ювенал әйткән. Бу гыйбарә белән ул кешенең тәне һәм рухы гармонияле үсештә булырга тиешлеген ассызыклый. Без исә белемдә дип өстәрбез. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручы Свайгөл Имамова. Бүген без балаларның спорт һәм физик үсеше турында сүз алып барырбыз алдагы минутларда. Холык һәм физик үсеш тәрбияләү Казанда мәктәп спорт клубларының беренче бөтен Россия җыенында катнашучылар нәрсә турында фикер алышты. Туган мәдәнияткә мәхәббәт. Россиянең иң яхшы туган тел укытучысы кем икән ул? Көз кымашауламый, ни өчен бөгелмә укучылары чаңгыга басты? Казанда узган мәктәп спорт клубларының беренче бөтен Россия җыены меңнән артык катнашучы җыйды. Форум физкультура һәм спорт өлкәсендә спорт клубларын үстерү буенча яңа юнәлешләр ачарга, формалаштырырга тиеш. Җыенның пленар утырышында ике федераль министр, мәгариф һәм спорт министрлары катнашты. Мәгариф министры Сергей Кравцов чыгышында шуны билгеләп үтте: физкультура, технология, музыка һәм сынлы сәнәгать кебек фәннәр мәктәп укучыларының һәр яклы үсеше өчен бик мөһим. Киләчәктә дә бу дәресләр буенча шундый ук очрашулар уздыру планлаштырыла дип өстәде ул. Алар Россиянең башка төбәкләрендә дә оештырылачак. Бүгенге көндә 70% мәктәпләрдә спорт клублары эшли. Хәзер аларда җиһазларны яңарту, шулай авыр тормыш хәлендә калган балаларны җәлеп итү бурычы тора. Мәктәп спорт клубларын үстерү өчен нәрсә эшләргә кирәк? Эльвира Җамалетдинова белешеп кайтты. Сәламәт тәндә сәламәт рух. Мондай девиз белән физкультура укытучылары эшли. Балаларда сәламәт яшәү рәвешенә омтылышны балачактан ук үстерергә кирәк. Шуңа күрә Мәгариф министрлыгы физкультура дәресләрен атнага 2 дәрестән 3-кә кадәр арттыру турында карар кабул итте. Хәзер укучыларның яңа спорт төрләрен дә сынап карарга мөмкинлекләре була. Мәгариф министры Сергей Кравцов сүзләренчә, бу укучыларны физкультураны яратырга этәрергә тиеш. Такой предмет, как физическая культура. Физкультура укучыларда сәламәт яшәү рәвеше күнекмәләрен үстерергә мөмкинлек бирүче предмет. Шуңа күрә бу дәресләрне атнага 2 сәгатьтән 3-кә кадәр арттыру карары кабул иттек һәм без спорт төрләре буенча төрле программалар эшләдек. Физкультура һәм спорт клублары дәресләрен үстерүнең яңа векторы турында фикер алышу өчен беренче слетка Россиянең барлык төбәкләреннән укытучылар җыелды. Шул исәптән яңа территорияләрдән дә килүчеләр булды. Алар Мәгариф министры белән диалог форматында бу өлкә проблемаларны, аларны хәл итү мөмкинлекләре турында фикер алыштылар. Хәзер физкультура дәресләрендә балалар регби, чирәмдәге хоккей һәм өстәл теннисы буенча мәктәп өчен яңа спорт төрләрен үзләштерә алачаклар. Утырышта мәктәп спорт клубларының мәдди-техник базасын яңарту, шулай ук авыр тормыш хәлендә калган балаларны әлеге оешмаларга алу сорауларына айрым игътибар бирелде. И сегодня с учителями, которые приехали со всех субъектов нашей страны. Бүген илебезнең барлык субъектлардан, шул исәптән Луганск Халык Республикасының укытучылары белән без предметны камилләштерү мәсьәләләре буенча фикер алышабыз. Күптән түгел министрлык тарафыннан эшләнгән бердәм федераль программалар турындагы закон кабул ителде. Физкультура буенча без якынча программа эшләдек һәм бүген укытучылар белән фикер алышачакбыз. Идел буе спорт һәм туризм университеты базасында мәктәпләрдә физкультура дәресләре үткәрү мисалы өчен 20 тематик мастер-класс һәм масштаблы интерактив күргәзмә әзерләнде. Үз проектларын бокс, футбол, волейбол, дзюдо, самбо, шахмат, кёрлинг һәм регби федерацияләре тәкъдим итте. Азат Шәрәпов Идел буе дәүләт спорт һәм туризм университетының беренче проректоры. Аның фикеренчә, тренинглар мәктәп укытучылары өчен генә файдалы түгел. Ул шулай ук мәктәп физкультура программасындагы яңалыклар аларның академиясендә дә кулланылыр дип өметләнә. Шул рәвешле булачак укытучылар аларны шунда ук куллана һәм балаларны алар белән шөгыльләнергә, ничек этәрергә икәнен белә алачак. Одно из наших направлений – это именно подготовка учеников. Безнең юнәлешләрнең берсе физкультура укытучыларын әзерләү. Бүген мәктәп спорт клублары өлкәсендә үсеш алган инновациялар һәм яңалыклар каралыр һәм алга таба да кулланылыр дип ышанабыз. Без укытучыларны әзерләүче югары уку йорты буларак әлеге инструментларны булачак физкультура укытучыларын әзерләгәндә кулланырбыз.
Plenар sessiyada öz işlərində zor уңышларга erişkən физкультура укытучылары бүләкләнде. Алга таба музыка, сынлы сәнгать, технология һәм ОБЖ укытучылары белән шундый ук очрашулар планлаштырылган. Алар Россиянең башка төбәкләрендә дә оештырылачак. Сергей Кравцов Qozanda 175-ші гимназияның хәтер бақшасында шешәкләр салды. Гимназия территориясендә 2021 елның 11 майында фаҗига корбаннары истәлегенә мемориаль бакча ачылды. Сергей Кравцов һәлак булганнарны искә алды. Шулай ук яңартылган мәктәп бинасын карады. Хәзерге вакытта балалар заманча киңлекләрдә укый. Мәктәптә бассейн, китапханә, музей ачылды. Фактически новая школа. Практически за 2 месяца она была построена. Построен бассейн, сад памяти. Это очень важно. Музей создан. О каждом ребенке, об учителе. Мы всегда будем помнить ребят, учителей никогда не забудем. Сегодня мы делаем все для того, чтобы обеспечить безопасность в наших школах. Biz республиканың иң яхшы педагоглары турында бәяннәребезне дәвам итәбез. Бүген сүз иң яхшы туган тел һәм әдәбият укытучысы Бөтен Россия конкурсы финалисты Зилә Габдинова турында. Бәйгедә катнашучылар рәтенә ул читтән торып узган этап нәтиҗәләре буенча эләкте. Шәхси этапка Россиянең төрле төбәкләреннән килгән 89 дәгъвачыдан 68 җиңүче сайлап алынды. Йомгаклау этабы исә Пятигорск шәһәрендә узды. Методик остаханә һәм дәрес дигән сынауларда инде 17 финалист исемнәре дә билгеләнде. Алар арасында Казанның татар теле укытучысы Зилә Габдинова Казанның 116-нчы лицейында эшли, оның гомуми педагогик стажы 27 елдан артык. Ул Татарстанның атказанган укытучысы исеменә ия, мәгарифтәге казанышлары өчен билгесе белән бүләкләнгән. Зилә Габдинованың укучылары ел саен төрле конкурслар призерлары була. Героебыз белән Эльвина Минабетдинова танышты. Укытучы һәм охшатып эшләү өчен үрнәк 28 ел укыту стажы һәм күп төрле уңышлар. Зилә Габдинова Рәсәйнең иң яхшы туган теле укытучысы. Сез белгәнегезчә һөнәрләр бездә бик күп. Безнең лицейда кем булырга теләүчеләр укый күбрәк? Башта район этабы, аннан соң республика һәм менә күптән көтелгән Бөтен Россия этабы. Адым сайын этапларның һәр берсендә Зилә Габдинова иң яхшылардан иң яхшысы булды. Иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы, ел укытучысы конкурсы инде ул укытучы өчен иң дәрәҗәле конкурс. Шуңа күрә инде һәр укытучы шушы конкурста катнашырга һәм инде әгәр дә ниндидер урын да алса, бу инде зур бәхеткә ирешү дигән сүз. Шуңа күрә инде бу конкурста катнашу минем өчен иң дәрәҗәле конкурс дип саныйм. Зилә Габдинованың уңышка ирешүенең сире аның укытуга карашында тора. Аның дәресләре һәр вакыт күңелле итеп үтә. Без инде дәресләрдә уйныйбыз, җырлыйбыз, һәм инде күп итеп сөйләшәбез бер-беребез белән. Шуңа инде алар үзләре дә сизмичә татарча сөйләшергә өйрәнеп, сөйләшергә өйрәнәләр һәм татар теле дәресләрен иң мөһиме яратып йөриләр. Балаларның күбесе сөйләшергә өйрәнмичә мәктәптән чыгалар. Зилә Габдинова өчен иң мөһиме балаларны иркен аралашырга өйрәтү, татар мәдәниятенә һәм теленә мәхәббәт тәрбияләү. Иң теләгәнем шул балаларны татар теле дәресләрен, ата-аналар да, балалар да татар теле дәресләрен яратсыннар һәм инде сөйләшергә өйрәнсеннәр. Чөнки күп кенә балалар 11 ел татар телен өйрәнеп, сөйләшергә өйрәнмичә чыгып китәләр мәктәптән. Шул сорау мине һәр вакыт борчый иде. Һәм инде балалар татар телен, татар мәдәниятен белеп, татарча сөйләшергә чыгып, өйрәнеп чыгып китсәләр мәктәптән, шушы минем уеннар, интерактив алымнар инде дөрес
алым булгандыр дип саныйм. Бүген татар телен сайлау буенча өйрәтәләр. Шуңа күрә туган теле укытучылары үз алдына бер уртак бурыч куялар. Телгә һәм мәдәнияткә мәхәббәт тәрбияләп кызыклы укытырга. Яшь укытучыларга Зилә Габдинова мәктәпне куркмаска киңәш итә. Балалар белән эшләү кызыклы, зур тырышлык белән зур уңышлар ирешеп була. Яшь укытучыларга да мәктәптән курыкмауларын телим, мәктәпкә килсеннәр. Балалар белән эшләү бик күңелле. Һәм инде тырышсалар үзләре, төрле бәйгеләрдә катнашсалар, уңышка ирешеп була һәм мәктәптә дә бик яхшы эшләп була диясем килә. Зилә Габдинова күп төрле бүләкләргә ия, республиканың атказанган укытучысы булып тора. Шәхси казанышларыннан тыш аның укучылары төрле дәрәҗәдәге конкурсларда җиңүчеләр һәм призерлар булалар. Укытучы эшчәнлегенә һәм үз предметына мәхәббәт Зилә Габдиновага балаларда кызыксыну ятырга һәм зур уңышларга ирешергә мөмкинлек бирә. Винни-Пух янына кунакка барып буламы һәм бөгелмәдә мәктәп укучылары нинди гадәти булмаган спорт түрен төшергәннәр? Бу сорауларга җавап хезмәттәшем Нияз Рахманда булыр. Аның кызыклы тәнәфес рубрикасында фән һәм мәгариф дөньясының иң уникаль яңалыклары. Сәлам дуслар, тагын бер атна артта калды. Көзге каникуллар да башланып китте. Интернеттагы иң кызыклы яңалыклар, әлбәттә, сез көтеп алган сәхифәләрнең берсендә. Шулай итеп, без башлыйбыз. Төшке аш өчен акча кирәкми, Казан мәктәпләрендә ашау өчен түләүнең яңа төрле формасы эшли башлый. Балаларны мәктәпкә керү һәм транспортка йөрү өчен махсус карталар булдырылачак. Ашау өчен биометрия ярдәмендә түләп булачак икән. Миңа калса, бу бик уңайлы, аеруча еш кына әйберләрен югалта торган укучылар өчен. Атта йөрергә өйрәтә Сүз Мирный шәһәрендә яшәүче пенсионер 75 яшьлек Валерий Золотарев хакында. Аның йорты яншасында гына атта йөрү мәктәбе бар икән, анда балалар нык кыйммәт ди. Валерий бабай исә балаларны бу мөмкинлекләрен үзе бирергә була. Биредә 3 ярдәмче белән бергәлектә ул бик игелекле эш башкара. Атта йөрү генә түгел, хайваннарны һәм табигатны да яратырга өйрәтәбез ди ул. Афәрин бабай. Через месяц я научилась галопить и научилась прыгать в брусья. Винни-Пух йортына кунакка Disney компаниясе бу танылган аюның 95 яшьлек юбилей уңаеннан шәп бүләк ясый. Аның мультфильмда сурәтләнгән йортында хәзер берничә көн дәвамында яшәргә дә мөмкин икән. Аны арендага бирәләр. Винни-Пух йортында төн кунып чыгу якынча $109 тирәсе тора. Анда 3 карават, бер ванна һәм ашау бүлмәләре бар. Урманда саф һава сулап, һәм инде телеңне йотарлык балдан да авыз итү бүләккә. Минем дә шушындай йортны барып күрәсе килә. Күчерергә яратсаң, башыңны капла. Филиппин утраулары мәктәпләренең берсендә укучыларны тылсымлы баш киемнәре кия икән. Шунда ки, монда балалар күчермәсеннәр өчен үзләренә үк үзенчәлекле баш киемнәр ясарга кушалар. Аларның фантазияләре күпләрне шаккаттыра. Әлеге кадрлар инде бөтен дөнья яңалыкларында чагыла. Дәрестә күчермәүнең серләрен сез дә күреп китегез әле. Үзебезнең чемпионнар әле шушы арада гына Волгоград шәһәрендә Кунтуп Россия күләм бәйгедә Казанның Юнит 2009 командасы җиңү белән кайта. Менә бит ул чын чемпионнар. Бу яшь футболчыларны Рубинга алырга кирәк, чөнки киләчәк нәкъ менә яшьләр кулында бит. Чаңгы сезонын ачарга да күп вакыт калмый. Бөгелмәдә исә хәтта карның булмавы да комачау итми. Монда яшь чаңгычылар сары яфрак өстеннән рәхәтләнеп шуа. Күрәсең, кыштанлар шул кадәр сагынган ки, хәтта чаңгыларын инде чорбатында төшергәннәр. Бу атнага менә шулар иде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Социаль челтәрләрдә бездә язылыгыз, кызыклы мәгълүмат белән уртаклашыгыз, укытучыларыгыз турында сөйләгез.
Хыяллар бер мизгилдә тормышка ашмый. Һәрбер эшегез, һәр гадәтегез аңа никадәр тиз ирешүгезне билгели. Бөек спортчы, боксчы Мөхәммәд Али шулай дип әйткән. Ул үзенең хыялына үзе килде. Сез дә ниятләрегезне ярты юлда калдырмагыз, максатка омтылышлы булыгыз. Сау булыгыз.